Гыйлем акчага келмей, омтылыш белән килә. Ул эшмәкәр ханым, эшмәкәрлек белән мәктәп елларыннан ук шөгыльләнә. Бүгенге көндә аның үз кафесы, йорт җиһазлары салоны, 3 катлы сәүдә үзәге бар. Әйе, әле иҗатта да калышмый бит. Җырлар яза, 5 минутта шигырь иҗат итә. Әнисенең "Кызым, син җырларга тиеш" дип төшенә керүе барысын да үзгәртә. Аның күмере Дженнифер Лопес, сәхнә киемнәрен нәкъ аңа охшатып тектерә. Әле Әнвәр Нургалиев, Рөстәм Асаев кебек танылган башкаручылар белән бергә укыган. Әйе, мондый иҗади шәхес ачыктан-ачык әңгәмәгә килмичә булдыра алмады. Һәм ул серләрен ачарга әзер. Кайсыларын ачар, кайсыларын яшерер, хәзер беләбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген Башкортстаннан ерак араларны якын итеп килгән тугандаш җырчыбыз Азалия Вәлиева. Хәерле көн, Азалия ханым. Хәерле көн. Сез менә бүгенге көндә эшмәкәр беренче чиратта, менә дигән җырчы, шул вакытта әле автор башкаручы да, радио үткәнегез дә бар, журналист. Шушыларны барысын бергә җыеп, шушы һөнәрләрдә ничек уңышлы эшчәнлек ясарга ул? Хатын-кыз алдан сизәр бит. Нәрсәгә барырын, нәрсә эшләрен, безнең битендә алтынсы ниндидер бер үзебезнең тойгыбыз бар. Эшкә интуицияме? Интуиция. Шуңа уйлыйм инде яйлап кына килгәнмендер дип ошо бүгенге көндәге адымга. Бик авыр булдымы бу юл? Җиңелдән түгел, чөнки мин һәр чак бuna ниндидер эшкә тотыныр алдыннан беркем белән дә кәңәшләшмим. Ул минең тик бер яхшы сифатым дип әйтергә кирәк, чөнки эшнең азагын күрә белүдән микән мин һәр эште үлчәп, шундый списоклар ясап дип әйтик. Шуның буенча барам. Һәр чак минең блокнотым янымда. Менә бит эшмәкәр планы. Әйе, шуның өчен бәлки теге зур теләк белән килгәч, чынлап та килеп чыгалар дип уйлыйм инде. Бу блокнот, бу бик тиз туламы, нәрсәләр язылганда бик тиз тула. Калын блокнот һәм һәр чак мин блокнотны кожаный алам. Менә минең шундый бер кожаный. Карагыз әле. Үзенә теге сеңдерә информацияда кагыз бит чыгарып җибәрә. Юк, без инде Татарстан тамашачылар да беләбез. Азалия Вәлиеваны менә дигән җырчы гына түгел, шундый шәп эшмәкәр икәнен дә. Шулай да балачакка әйләнеп кайтыйк әле. Бүгенге Азалия Вәлиеваны нинди җырчының җырлары, композиторның көйләре, шагыйрьләрнең шигырьләре булдырды? Нәрсәләр тыңлап, укып үстегез сез? Мин кичкенә чактан теге элек була торган иде, без песни года 91, 89 шундый 77 елгы баламын. Шуның өчен София Ротар, Алла Пугачевалар минең өчен ул зур бер җырчылар һәм без бит концертларны көтүп программадан карап кына ала торгайнык. Әкиятләрне, ялкыннары бит. Һәр чак мин шул концерт мәленә үземә әнием алып бирә торган иде күлмәкләр, яңа туфлидар. Һәм минең тарак була торган массажка, микрофон. Ул һәр баланың булгандыр инде шулай хыялы, җырчы булырга бит. Шуңа мин кечкенә чакта белдем, мин киләчәктә җырчы булачакмын дип. Һәм 3 кенә яшьтән сәхнәгә сыктым һәм шул көннән алып мин сәхнәдә, әмма ләкин бизнессыз да булмый бүгенге тормышта, чөнки җыр бик күп көч талап итә, бик күп чыгымнар талап итә, анысы сер түгел бер көнгә лә. Шулай да нинди җырлар сезне сәхнәгә тартты? Кемнәрне тыңлый идегез? Нинди шигырьләр укый идегез? Башкортстанда бит Мостафа Кәрим, менә мисал өчен, теге шагыйрьләрдән бик популяр. Җырчылар да бар инде әлбәттә, Фидан ага Гафаров мисал өчен. Тыңладыгызмы халык җырлары? Элек бит инде филармония булды. Филармония концертлар белән килә торган авылга. Ул концерт булу халык өчен зур бер бәйрәм булды бит инде. Урыннар җитми, билет хакы теге
тиң генә бит инде. Ул мәлдә Шатларда. менә бер концертларны да калдырмый торган идем. Ни өчен? Чөнки минең әтием белән әнием үзебездә Бирҗән районында радио булдырган иделәр. Шул радиода минең әтием текстлар язса, әнием алып баручы булды. Сезнең гаиләгез булдырды радио. Әйе. Районда? Районда. Таң газетасы булды онда. Минең әтием заводелом письмене. Шуның өчен менә язу сәләте миндә килә. Ул менә шулай буындан, улы әбиләрем язышканнар. Һәр яңалыкны мин алар аша белә торган идем. Һәм бер концертны да калдырмай, ияреп, Роза Акучукова безнең ул мәлдә зур җырчылар бит инде, Венера Гайабдуллин, олар килү, шул миндән индидер бер уязкандыр инде. Илһам уятты инде иҗатка тарт. Мин моны халык аста утырып, мин өстә булу, ул минең өчен бер зур мәртәбә иде. Мин өстә булырга тиешмен дип гел үземә шундый максат куйган идем. Иҗади гаиләдән икән Азалия Вәлиева. Ул иҗади гаиләдә иҗат нинди формада яшәде? Иҗат безнең белән бергә генә барды. Ни өчен минең әтиемнең әнисе дә, әниемнең әтисе, әние дә узун көйләр җырлады. Бик матур җырландылар. Һәм минең әниемсез, әтиемсез бер сабантуй да үтми торган иде. Һәм ул сабантуйларда әлбәттә мин дә. Балалар арасыннан беренче урын миңа эләксә, улларда әтием һәм улы әбиләрем инде беренче урын алып, шулай һәр чак безнең белән иҗат бергә булды. Кунаклар булды бит инде элек җыелышып, матур итеп гөрләшеп утыра торган идек. Шуңа мин ошо җырга, ошо сәхнәгә уже әзер килдем. Сез бит әле мәктәп елларыннан соң баргансыз Өфе сәнгать училищесына. Укыгансыз, анда танылган башкаручылар, Рөстәм Асаев мисал өчен, Әнвәр Нургалиев. Бүгенге көндә инде алар, гафу итегез, бөтен халык беләдер аларны. Шулай, 2010 елда мин бик матур гына айтып, шулай ук сәхнәгә сыгып киткән мәлдә 2 ел рәттән мин татар эстрадасына килермен дип гомердә лә уйлаганым. Гомердә үзебездә мин танылган алып баручымын Юлдаш каналында. Мин анда 5 ел рәттән эшләп киттем. Бында килер алдыннан Гүзәлия белән таныштык. Мине таныштырдылар. Танылган автор башкаручыбыз Мәскәүдә. Сезнең Гүзәлиягез безнең Башкортстанда ла үзебезнең Гүзәлиябез бар, шулай композитор. Безнекеләр дип сөйләшәләр. Хәзер инде безнекеләр. Тугандашлар. Ул миңа инде ошо минең теге кайгылардан соң, әйтәм, Гүзәлия шулай бик матур гына миңа җыр язып бир әле дигәндән соң, ул миңа бәхетле бул дигән җырны язып биреп, без аны татар теленә яздырып, 2 көндә 15,000 просмотр булган иде. 15,000. Надо же, шулай да була икән. Оттырышты. Ул 2017 ел әле ул. Әле YouTube акырын танылалар. Чакыра башландылар, әйдә килегез, ошый тавышыгыз дип, шуңа буна сезнең дип әйтә, хәзер безнең татар эстрадасына мин килдем, Гүзәлия аша, уга зур рәхмәтләрем инде. Шулай да менә шушы училищены тәмамлагач, сезнең иҗат юлына китмичә, бераз гына эшмәкәрлек юлына кирип китүегез ул уйланылган адым идеме, әле язмыш булдымы? Һәм ничек кире кайттыгыз? Ничек шулай килеп чыкты? Җыр сезне кире тартты? 10 елдан шул матур гына дип җырлап алып китеп, мин сәхнәләргә сыгып, уже эшләремне җайлап җибәргәндән соң, минең әнием каты авырып китте лә. Шуннан мин уйладым, инде башка җыр белән үземне бәйләмим. Эшем бар, гаиләм бар, башы да яхшы, йөрим әйтәм башка алайтып. Чөнки эш бит инде ул авыр, тегенесен алып барырга кирәк, бунысын алып барырга кирәк, безнең бер түгел 3 бизнес. Шулай итеп, әнием 1 елдан соң төшемә керде. Шундай зур гөлләмәләр белән, кызым, зинһар, йырла инде минем өчен. Беренче тапкырында улай теге игътибар итмәдем. Ярай, төш кенә. Хәзер бераздан тагын төшемә керде. Ни әйтә, мине тыңламыйсың? Мин сине бушка укытканмын моны ди. Шулай дидеме сезгә төшкә кирип? Менә үзем теге калтыранып алып китеп берәм. Шулай ди, мин төшемдә аңа сүз бирдем. Ярар, аны әйтәм, җырлармын. Һәм үзебезнең Башкортстан буйлап беренче концертымда әниемә багышладым. Мин җырлармын дип. Бик күркәм. Бик матур. Язмыш китергән булып чыгасыз. Кире алып килде. Язмыш. Теге тормыш менән канәгатьмен, барсы да яхшы. Исән, якын кешеләр, без 4 бала, мин иң олысы. Шуның өчен алар минең терәкләрем хәзер, әнием дә, тем дә булмагач, һәм шулай быны теге
әруахтар мине кире сәнгатьмә үземнең төп профессиональ эшемә алып кайтты. Жыр юлына кайттыгыз. Шулай да менә дөресен генә әйтегез әле, жырдан башка бизнес алып бару бик авыр булдымы? Һәм күңелегез жырны еш сорадымы эшмәкәрлектә вакытта? Һәрчак җыр ул минең янымда барды, әлбәттә. Мин җырсыз гомумән тормышымда күз алдына хәзер уже килтерә алмыйм инде. Әмма ләкин бизнес үзенә шулай ук күп кенә вакытны таләп итә дип әйтик. Чөнки бына безнең цех, үзебезнең мебель цехыбыз бар. Ул районда безнең бер тик кенә. Шуңа Аллага шөкер заказларыбыз күп. Һәм икенчедән аны сату урыны булдырганбыз. Шулай ук һәм өченче инде бизнес ул безнең кафе. Буда ашындай матур безнең күркәм кафебыз бар. Бу бик әйбәт. Әмма ләкин минең гаиләм миңа зур терәк, чөнки кызым хәзер үзенең эше бар, әмма ләкин миңа да шул бер юлы ярдәмче була бара. Ярдәмче санашырга кирәк бүтәндә. Әлбәттә, билгеле, Һәм иптәшем. Без бuna шулай күмәкләшеп бер эшкә нык бәйләнгәнбез, тотынганбыз һәм аларсыз мин җырлай да алмас идем. Менә бит инде карагыз әле, хатын-кызда мондый сыйфатлар бик сирәк очрый. Ул эшмәкәр дә, ул җырчы да. Моның өчен бик көчле лидер холкы кирәк. Сезгә шушы лидер холкы ярдәм итте килеп чыгамы? Ике эшне дә бергә алып бару. Үтә дә җаваплы бит. Минең әнем бик дәртле кеше булды. Ул бер вакытта ла урында утырманы. Һәм үзеннән нимә куйган, шуны ул эшләп куярга тиеш. Ул мотлак. Бuna мин аңа ошаганмын һәм бuna шу гаиләдә олы бала булып туу да олар өчен бер теге не бит инде ул ответственность дип әйтәйек, яуаплылык. Шуның өчен алар миннән башкасы тагыла 3 бала бит инде. Аларны укытып чыгару, аларны карау, шул тәрбияләү дип әйтәйек, чөнки алар көннәр буе эштә булдылар, газетада да эшләнделәр, газетлар төнлә чыга торган иде. Һәрчак һәм бuna шул яуаплылык мине ышынлап та лидер эшләгәндер дип уйлыйм инде. Бу инде кичкенәдән тәрбияләнеп килде бу лидерлык сәләтләре. Шулай. Әни эш кушып китә, без аны эшләргә тиешбез. Кем җавап бирә? Олы бала җавап бирә. Олы бала җавап бирә. Карагыз әле, сезнең тагын һәр вакытта да бит бизнесмен кешегә төрле кешеләр белән эш итәргә, коммуникация булдырырга кирәк. Тормышта эшмәкәр Азалия ханымга кем белән җиңелрәк? Иратлар белән эш итүме? Әле хатын-кызлар беләнме? Бу инде әлбәттә күпмедер дәрәҗәдә теге психология эшедәдер. Шулай да. Шулай. Җитәкче булсаң, әлбәттә психолог булырга тиешсең. Чөнки менә бүгенге көндә кул астында миндә эшләй 9 кеше. 9. Әйе. Менә цехта аерым бер төркем дип әйтик, кафеда 5 кеше. 9 та түгел әле, 11 икән. Тулы бер коллектив 11 кеше. Менә тулы бер коллектив килеп чыга. Шуңа һәрберсенең үз холкы, алар белән ничек сөйләшергә алдан әзерләнеп уже иртә белән инде машинада барганда кемне иркәләп алырга кирәк, кемгә җылы сүз кирәк, кемгә ничек инде карагыз әле, ничек шул дәрәҗәдә хәтта. Ирләр күбрәк мактаганны ярата. Шулаймы? Хатын-кызларды дөрләтеп торырга кирәк. Шуның өчен мин үзем үлчәү йондызлыгы астында туганмын һәм һәр сүземне үлчәп сөйләргә яратам. Бuna ошо фигылемдә мугаенда кыска сүздә сталык килеп чыга инде. Әйе. Мин уйлыйм әле киресенчә хатын-кызларны күбрәк мактарга кирәк. Иратларны бераз гына юдырыкта тотарга. Юк. Ирләр мине күбрәк тыңлый. Миңа алар белән эшләү уңайлырак. Рәхмәт, без инде шушы җылы нуктада әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлыйбыз, Азалия ханым. Әкрен генә шәйләр шәйшә, әйдәгез, реклама карап алыйк. Әйдәгез. Тәмле шәйләр шәйшә, без инде әңгәмәбезнең икенче өлешенә дә килеп керик әле, Азалия ханым. Әйдәгез. Менә инде без хәзер коллектив турында сөйләштек. Гаиләгезгә әйләнеп кайтыйк. Бүгенге көндә бер бала үстерәсез, кадерле алтын кызыгыз. Инде яшь кыз, ләкин инде гаилә корырга да акрынлап кына вакыт килеп җитә. Әби булырга,
әзерләнә башладыгызмы инде? Бик кеше нинди булырга тиеш һәм нинди җырлар җырларга уйлыйсыз оныкларыгызга бишек янында? Оныкларны әле уйламыйм әле. Юкмы әле андый уйлар килмиме? Мин һәр чак сорыйм инде чәй эчкәндә, мәдәм кызым, мәдәм кияүгә чыгарга әзерме мәдәм син? Юк, юк. Юк Ул әле, минең юк. иркәбикә генә. Иркәбикә. Иркәбикә 23 яшь булуына карамастан, аңа теге 16-15 яшьлек бала кебек кенә, әле теге гел генә әпитеп торганга микән инде белмим. Күңел инде барбыр име? Әйе, Яратып үстергәч. Күпләр сорый, ни өчен Азалия бер генә бала белән шикләнеп калдыгыз дип. Мин моны бая әйтеп үттем бит инде. Олы бала булгач, мин шул тиклем туйдым балалардан. Туйдыгыз име? Туйганмын. Тегенеһен карарга кирәк, бунысына ябып бирергә кирәк. Шуның өчен Алла бабадан сорадым, әйтәм, миңа бер бала да җиде. Җиде. Әйе. Булмадымы Баламның балаларын карармын әле дидем. Теләк булмадымы тагын, икенчесен дә алып Юк, кайтасы калган дип хәзер уйламыйсызмы, юкмы андый? Бөтенләй уйламыйм. Канәгать име? Канәгатьмен, чөнки күбрәк вакыт хәзер үземә бүләм. Минең сеңлеләрем, кустларым да рәхмәтле. Шмәкәрлеккә Улар минең белән бергә. Күп гаиләле булгач, ул теге синең балаң, минең балам дигән безнең арада андай теге начар теләкләр, уйлар юк. Без һәр чак теге бергә. Мөхәммәле әйбәт булды. Миңа 2-3 бала юкмы, бармы, ул сизелми әле. Шулай да бар мәхәббәт инде кызыгызга булды. Шулай бит бердән бер бала яратып үстергән. Бәхетле үстердегез. минутларым минең аны яшьләй генә табып алды, миңа 18 генә яшьле. Шулаймы? Иртә генә кияүгә чыктым инде, без хәзер быел 24 ел бергәбез. Бик зур ул вакыт бит инде үзенә күрә. Бик зур вакыт бу. Ширык гасыр бергә. Алла берсә икенче ел юбилей 25. Мәхәббәт яшиме әлдә? Бер-берегез арасында бармы мәхәббәт? Әллә хөрмәт итү генә калдымы? Бармы? Юк, бардыр дип уйлыйм, чөнки мәхәббәтсез булмый бит инде. Һәр чак теге көләш йөз белән дә йөрергә, яшәргә ул әлбәттә мәхәббәт йөрәтә. Аны тота килеп кенә ихтирам гына, хөрмәт кенә белән сикләнеп калып булмый дип уйлыйм. Мен шушы партнерлар, романтика турында сөйләшкәнбез икән. Сәхнәдә сез кемнәр белән хезмәттәшлек итәсез? Нинди җырчы, шагыйрь, аранжировщиклар белән һәм әле кемнәр белән хезмәттәшлек итү турында хыялланасыз? Әле бит кумирларыгыз да бардыр. Тик ыңгай, тик позитив матур җырлар яздырга дип үзем уйлыйм, чөнки менә тормышымны сезгә әйтеп бирдем. Бөтен позитивтәге дискотечный диләр мине хәзер. Әле сезгә килеп җитмәгән безнең ел капка дигән әнием, әтием булмагач, минең тормышымны яхшы белә Гүзәлия, һәм мин аңа теге мөрәҗәгать иттем, әйтәм, язып бирәлем, миңа бик матур җыр. Ул бүгенге көндә Башкортстанда хит, әмма ләкин теге татар теленә генә әйләнелмәгән. Алла белсә, шигар. Без көтәбез. Сез алыс килеп җитәр. Әлбәттә, без көтәбез, ярыймы? Рәхмәт, һәм минең җырымның көйләрен яза минең бер туган сеңлем. Шулаймы? Гүзәлия, шулай ук ишеме. Моны күп ардаклы Анвар Галиев кала җырларны саттык әле. Гүзәл Миннихановнарга салават белән һәм Афәрин. Ләйсан Гимаева, күп кенә шундый зур матур җырларга саттык. Булган инде бу алайса диясе калды. Аллага шөкер, һәм минең иҗадымда төп җырлар, ул иҗат иткән җырлар, сүзләрен мин үзем язам. Ни өчен? Чөнки ул сүзләр булырга тиеш тормышсан. Син ошо үткән юлыңны карап, бәя биреп җырланган җырларлар. Шуңа күп кенә әйтәләр миңа, теге Instagram шелтәрләрендә лә, Азалия, сезнең җырларыгыз тормышсан. Яратам, яратмайм, андый миндә җырлар юк. Афәрин. Мәхәббәт турасында җырлар бик аз. Шулай да инде сәргенә әйттереп әйтегез, безнең ачыктан-ачык әңгәмә бит. Кемнәр белән бергә чыгып җырлыйсыгыз килә? Элвин Грейм ул дигән. Юк. Белмим инде, Салават Фәтхетдиновмы бәлки. Юк. Бәлки Фидан Аби Гафаровтыр шул ук легенда. Кумирлар бармы соң? Андый хыяллар белән мин яшәмим. Мин реально карайм тормышка. Гүзәлия белән дуэтыбыз бар. Дару дигән, сездә шулай ук әйләнде шикелле, бик матур дуэт килеп чыкты. Тормышсан шулай ук. Алай тегенең белән җырлыйм, был йолдыз белән җырламыйм дигән андай уйларым юк. Барчасы да үзенчә матур җырчылар, эшләсеннәр, халыкны куандырсыннар. Минем инде үземнең кумирым ул Дженнифер Лопес. Дженнифер Лопес. Әйе. Буна мин киемнәрдә лә аның неенә карап, стиленә карап тектерәм.
чөнки андый стиль бездә Юк. бөтенләй юк. Бөтенләй Бuna юк. мин кайдандыр прокатка алып, кайдандыр кемдәндер сорап торып, бер көнлек күлдәктәр миндә бөтенләй юк. Минем һәр костюмым, һәр чыгышка үз костюмым, һәр җырның һәм минем костюмларым бик кыйммәтле. Мин бик катгый карыйм ога. Очрашканбыз икән димәк бушка түгел. Бындай очрашулар булмый бит әлегел. Синең белән рәхәт итеп әйтүләре буш булмаган димәк минең көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем. Минем сабыр гөлем, бәхетле бул бүген. Тоеп шатлыкларның һәрбер мизгелем. Безнең кебек паралар булалар ул сирәк. Синең сулышыңны тоя минем йөрәк. Өндәшми торсаң да бит мин аңлыймын. Тик янымдан гына китмә җаным. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем. Минем сабыр гөлем, бәхетле бул бүген. Тоеп шатлыкларның һәрбер мизгелем. Сез инде бүгенге көндә төрледән төрле җырлар башкарасыз, тормышчан җырлар дидегез. Шулай да жанрлары буенча сезгә ниндирәк җырлар якын? Классик эстрадамы, заманчамы, альтернатив музыкамы? Кайсы күңелгә хушырак? Бuna попсала җырламыйча булмый. Попса шулай. Яшьләр бит инде сиңа карап алар шулай ук дәртләнеп яшәргә тиешләр. Балалар әле алар синдә. Син бuna сәхнәгә чыкканда да ничек киенгәнсең, ничек бизәнгәнсең, Дженнифер Лопес беренче карыйлар, игътибар бар. чәчләрең ничек. Шуның өчен үзеңне һәрчак карарга кирәк. Бунысы бер. Икенчесе җырны мин алай дип теге нинди җыр минем күңелемә ята, мин шуны башкарам. Тота килеп теге, ой, менә бер композитор шылтырата, мәсәлән, Азали ошыны хит булырга тиеш, әйдә ал. Әмма ләкин ул миңа ошамаса, мин ничек җырлыйм? Мин ул җыр аша үтә алмыйм. Ул минем тормышыма бөтенләй кагылмый. Һәм бuna мин үзем язган шигырьләрем бүгенге көндә хит булып яңгырый. Һәм төп тема мин хатын-кызларга багышлаганмын. Ни өчен? Чөнки барсы да бәхетле түгел бит инде. Ул бүген син бәхетле, иртәгә юк. Әмма ләкин барсына да бәхет телим. Шулай булга карамастан, язмышлар төрлесе һәм хатын-кызларны ирләр үпкәләтмәсеннәр дигән. Шулай булсын, әлбәттә, мин дә шулай дип телим. Безне күтәреп кенә җиретергә кирәк. Без бит Мин шулай итәм дә чынлыкта. Мин шулай итәм дә. Дөньяның тоткасы. Әлбәттә, билгеле Шуның өчен мин һәр чакны сәхнәгә чыкканда да ирләргә мөрәҗәгать итәм. Мәйтәм, безне яратыгыз, иптәшләрегезне хөрмәт итегез, балаларыгызны яратыгыз. Менә инде шушы җыр төрләрен әйткәнсез икән, бер яраткан җырыгыздан үзекне дә мәйдан тамашачылар өчен башкарып китегезче. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюене, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюене, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Афәрин. Искиткеч матур булды. Искиткеч матур тавыш, башкорт ягы тавышы күренеп тора. Рәхмәт. Чынлап та бик тормышчан җырлар икән сезнең җырларыгыз. Рәхмәт. Рәнҗетмә җанымны. Сезнең үзегезне нык кимсеттеләрме бу тормышта? Рәнҗетмә Менә бер җанымны. вакыт ул җырны төнге бердә яздым. Шулай теге. Төнге бердә? Әйе. Афәрин. Бuna чыгырлар шулай төнне килә. Илһам. Ни өчен белмим. Илһам төнлә килә дип ишеткәнем бар инде. Таңгы 5-тә турып язганым бар. Кырыгыз әле, иртәнге 5-тә. Сәнгать кешеләре әзрәк булайрак була дип әйтәләр бит. Булса, шулай тиештер ул. Шуның өчен төрле чаклар булып китә инде. Теге һәр чак кочаклашып елмаешып та яшәп булмый бит инде. Бер вакыт шулай әзрәк кенә теге тиргәшеп алдык та, шигырьне 5 минутта яздым. 5 минут. Гомумән мин шигырьләрне,
5-10 минутта шигырь язам. Мактанмыйм, әмма ләкин менә шулай теге Аллаһ Тәгаләнән бирелгән бер хәләттер. Җиңел языла инде. Җиңел языла. Сездә Мин бу сәләт теге 2-3 көн бунысын булай язсам ничек була, тегенесен булай язсам ничек була, улай дип бер вакытта ла уйланып йөрим. Дөньядагы матурлыкны шигырь яза торган кеше беренче булып күрәдер. Сезнең өчен хатын-кыз матурлыгы дөньяда нинди дә, ир-ат матурлыгы нинди? Һәм сез аның кайсына күбрәк гашыйгырак? Мин хатын-кызларга безнең гомумән гашыйкмын. Ни өчен? Чөнки хатын-кызлар, без менә мусулман хатын-кызлары бик сабыр хатын-кызларбыз. Безгә теге нәрсә тормыш килтереп баса, без аны җиңеп чыгабыз. Ир-атлар, алар барыбер дә әзрәк теге слабое звено дип әйтәм. Бераз гына көчсез инде без сезгә караганда, яшермибез дә. Куркаксыз. Без баягы теге реаль тормышка карап, шуның авырлыкны аша чыгып, ирләр белеп тә калмай, белмәй дә калырга может. Шуның өчен бездә яшәү көче күбрәк. Хатын-кызда яшәү көче күбрәк. Хатын-кызда, мин һәр шуга сәхнәдә әйтәм, хатын-кызлар, үзегезне яратыгыз дип. Без үзебезне яратсак, ирләр дә яратасак. Шуңа без матур булырга да тиешбез, акыллы ла булырга тиешбез. Һәр яклап сәләт күбесенсә бездә ул. Киләчәк планнары нинди? Сольный концерт көтәргәме Азалия Валиевадан киләчәктә? Берәр елдан, Алла бирсә, бuna ошо авырулар булачак обязательно. Мотлак, чөнки мин аңа дип менә китеп барам дип уйлыйм. Алла бирсә, тагыла юлларым ачылыр. Сезнең ярдәмләр белән чакырдыгыз бит инде, зур рәхмәт. Куанып килдем мин. Халык кабул иткәч, мин уйлыйм инде эшләргә кирәктер дип. Һәм минең концертларыма без үзебездә Башкортстанда концертлар белән йөрибез. Халкым, Аллага шөкер. Айруча хатын-кызлар күбрәк йөри бит инде бит концертка. Ирләр һәр чак өйдә. Нәрсә эшләп утыралар, белмим. Дивандадыр инде. Әмма ләкин соңгы арада да менә без Учалда үткәреп өлгердек. 5 концерт биреп өлгердем. Шу пандемия алдыннан халык минең җырларны яттан белеп, кычкырып җырлап утыра. Димәк, мин уйлыйм инде җырларга кирәк, эшләргә кирәк. Минең җырым халыкны дәртләндереп тормышка карашын үзгәртә икән. Димәк, эшләргә кирәк. Димәк, ул җиренә җиткерелгән эш, эшмәкәрлектә дә, сәхнәдә дә барыбер беленә. Сатучымы ул, синең концертыңны сөючеме? Алар инде әлбәттә уртак, тигез һәм уңыш алга таба гына бара. Хәзер минең үземнең тамашачыларым бар, Аллага шөкер. Хатын-кызлар бит инде күп хәзер сәхнәдә. Мин уйлыйдым, әйтәм, моңа инде ул айруча сездә. Бездә Башкортстанда бик үк түгел. Сездә җырчылар бигрәк күп. Мин шул җырчылар арасында югалып кына калырмын инде. Әмма ләкин риск благородное дело тиләр бит инде. Шуның өчен әйдәүчеләр күп булгач, әйдә дигәч, шөкер эшемне чыгарып бетермен дип уйлыйм инде. Сезгә инде алга таба иҗат уңышлары телим. Рәхмәт безнең тапшыруыбызга килүегезгә. Рәхмәт. Исән булыгыз, чакыруыгызга зур рәхмәт. Сезнең каналга уңышлар телим. Алла бирсә, безнең бу адымыбыз башланган гына адымларның берсе булыр дип уйлыйм. I just fade away. I feel away, yeah. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull up. I love I wanna, I'm trying to feel. I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. Your love is fading. I feel. Традицияләргә тугрылык, кунакларга игътибарлы караш, хәләл продуктлар, шәп музыка, Марам рестораны, Көнчыгыш әкияте сезнең өстәлегездә.
Чынлап та бик авыр икән ул эшмәкәр дә булу, җырчы да булу, шул ук вакытта журналист та, күп төрле һөнәр иясе. Иратларны мактарга кирәк, хатын-кызларны бераз гына яманларга ди. Кызык кеше булып чыкты Азалия Вәлиева. Бүген инде ул Башкортстанга кайтып китә, ләкин без аны яраттык һәм кире Казанда кунакта көтеп калабыз. Бүгенге ачыктан ачык әңгәмә тәмам. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Сау булыгыз.